1 июль көнне Игемәт авылында халык өчен бик куанычлы чара булып үтте. Капиталь ремонт эшләреннән соң биредә игеметлеләр өчен фельдшерлык-акушерлык пункты үз ишекләрен ачты. Әйтергә кирәк, бу район буенча кыска вакыт эчендә ачылган 7нче медицина учреждениесе инде. Ачу тантанасында район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район советы секретаре Игорь Никифоров, барлык авыл биләмәләре башлыклары катнашты. Фельдшер-акушерлык пункттан ремонтлашырга ярдәм иткән беренчедән район администрациясенә, Илеш районы хакимияте башлыгы Илдар улы Мустафинга рәхмәтемне белдерәм. Үзе безнең Игемәт авылы хакимияте башлыгы Рәлиф улы Ракиповка, сельсовет эшчеләренә барсына да инде кызларга, егетләргә улы ярдәм иткән Мөхәммәддинов Әлфит абыйга һәр вакыт ярдәмгә килде безгә. Руслан, Елемьянов Русланга, Альберт Мөхәммәддиновка, бөтен булган шул ярдәм кулы сузган кешеләргә барсына да рәхмәт. Үзебезнең үзәк дәваханасы, больницасы главный врачы Резда Халиловнага, Гатауллинага зур рәхмәтемне белдерәм. Яңа ниләр, шкафлар, өстәлләр барса да яңа бит инде безнең хәзер. Рәхмәт барыгызга да. Исән сау эшләргә язсын Алла безгә. Барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек теләйм. Бүген инде бездә зур шатлыклы вакыйга, менә медпункт яңа таләпләргә яраган ачабыз бит инде. Безгә өлкәннәргә бик кирәк иде бу медпункт. Без шатбыз шуның өчен. Алдагы көндә инде нәрсә дип әйтим, бүтән республика район җитәкчелегенә шушындый медпунктны ачкан өчен авыл советы биләмәсе башлыгына, главный врачка районның барсына да зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Шушында эшләгән һәрбер эшчегә, кызларга, җегетләргә шушындый үзләренең куллары белән бик матур ремонт ясаганы өчен. Алдагы көндә безнең медпункт һәрбер авыл халкына сәламәтлеген ныгытуда зур ярдәм итәр. Безнең Гөлфирә бик тырыш ул. Гөлфирәгә алдагы көндә уңышлар теләйбез инде. Озак итеп бу медпункт дальнейшемдә служить итсен халыкка. Кызыл тасма киселү белән сәламәтлек саклау пункты авыл халкына тапшырылды. Ул элекке мәктәп бинасында урнашкан. Иске тәрәзәләр яңага алыштырылган, яңа идән җәелгән, канализация үткәрелгән, каркас стеналар урнаштырылып, шомартылган һәм буялган, бүлмәләр арасындагы ишек блоклары алмаштырылган, металл ишек куелган. Бар материаллар да санитар нормаларга туры китереп сойлап алынган. Яңа ФАП эчендә җылы да, уңайлы да, якты да, җиһазлар да яңа. Биредә халыкны кабул итә дә башлаганнар инде. Игемәт авылы халкының саулыгы сагында менә инде 30 еллап тәҗрибәле һәм бик тә мәрхәмәтле фельдшер Гөлфирә Гарифуллина тора. Бүгенге көндә ул 227 кешене хезмәтләндерә, шуның 90-ы өлкән яшьтәге кешеләр булса, 17-се балалар. Алина Хадимуллина, Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.